Мен инде biz теге яшьләр, мен менә иң яше безнең делегация составында, шуңа күрә без бүген мәгълүматның ташкын булып агылган заманда яшибез. Һәм менә тормыш шушы кадәр тиз үзгәрүчән, шуңа күрә менә бүгенге яшь буын үзен теге интернетсыз, электрон мәгълүматсыз күз алдына китерә алмый. Шуңа күрә мин Казан утларын тәү чиратта электрон форматында укыйм. Бәйләнештә сайтында кушылган Казан утлары төркеме. Шуңа күрә мин андагы авторлар белән азмы-күпме танышмын, аларның әсәрләрен беләм. Һәм миңа иң куанычлысы шушы булды. Казан утлары үзенең төркемендә һәм үзенең сайтында минем дә бер шәлкем шигырьләрне чыгарды. Biz belki менә яшь шагыйрьләр әле Казан утлары журналының басма вариантында басылырга да итә алмыйбыздыр да, әмма менә шушы электрон форматта, электрон төрдә булса да үзебезнең әсәрләрне шушындай мәртәбәле, шушындай зур журналда күрү ул безнең өчен зур шатлык. Менә кемнәр сайт өчен җаваплы, кемнәр сайт өчен җаваплы, кемнәр бәйләнештә төркемендәге журналның төркеме өчен җаваплы, шигърият бүлеге. Гөлзадә ханым, сезгә зур рәхмәт. Яшьләргә игътибар бүләсез һәм менә шушы изге эшегез артабан да дәвам итсен иде. Зур рәхмәт сезгә.